Assalamu алейкум, muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avval andagi yashayish ham agrar tarmoqda borgan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qaraysiz. Qobat sizni salamlarga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda boshda yong'iri hozir qori qimoshovli. Kunbog'ish qirindan bizning reportaj. Jiyilgan o'ngish bo'yicha ular respublikada 4-chi, Muslimda oldingilarni hurmatladilar. Kutuni yong'irtirga tonalar yetmay, Timiryazov ismidagi xo'jalikda qiyinlikdan chiqu yo'li topilgan. Abi babaylarga da yardım iteler, 5 bala da üstüreler. Ulu yürekli Muhammed Canoflar ailesinden haberçilerimiz video yazması. Bugünkü tapşırığının tüp temaları ana şular. Bu kızının kiyözlüğüne isin kiterlik. İndi qor yottı degende de yağmur yağıp adam balasına şoqti qiyinliklar tudurdu. Oyak astıda totoş buzlavuqqa ilingan idi. Munday hava turışı qırdağılarının da keyfin qırgandır. Ne için qırdağılar deyim? Çünkü kunbog'ish kukuruz soqtiruvchilar bor ali. Uzgan yıl hatırlasangiz kunbog'ishni sotuv bayasi 60 so'mga yetdi. Shunga da eginchilar bu yil onun meydanın 73 ming gektarga orttirdi. Respublikada borlig'i 215 ming gektarda o'stirdilar kunbog'ishni. Bugunga borliq meydanning yortisidan biraz ortig'i gina soqtirilgan kelish. Әмма bu yıl былтырғы бәяләр юк инде. Аны игүчеләр килограммын 22 сумнан сатарга мәҗбүрләр. Бу культураны җыеп алу өчен аграрчылар көннәрнең салкын айтканын көтте. Тик көткән һава торышы һаман күренми әле. Көнбагыш күпләп игелгән төбәкләрдәге эш барышын хәбәрчебез Гүзәл Хусаинова белешеп кайтты. Үстерелгән уңыш ел тәмамланганча җыелып бетерме? Комбайнчылар нинди кыенлыклар белән очрашкан? Бу хакта тулырак әйтеп киләсе видео язмада сөйләрбез. Менә һәрбер кырдан кергәнне, һәрбер сесен шулай карап утырабыз инде. Шуның өчен бездәге хатыклар башы, яракларым чыганлыгы җитми. Алар булдырамыйлар. Алар кепимисе сабырлыгы җитми. Без утырабыз да, кайсы вакытташлар телефонны кабызып җырлап табабыз. Гөлҗихан Садыкова Кызыл Шәрик элеватор лабораториясендә инде 17нче елын эшли. Эше бер төрле булса да, һәр елның үзенчәлекләре була ди. Быел менә кымбагыш суктырусынга калды. Шуңа кырдан кайткан уңышны туры киптергечкә илтмиләр. Лаборантлар башта якынча анализ ясарга мәҗбүрләр. Бер җаңгыр жава, бер кар жава, бер бозлы җаңгыр жава. Табигать бер шәте булмый ноябрь айы. Бездән тора гына түгел. Моны киптереп буладыр бит. Моны киптереп була, бу киптерергә авыррак була инде, конечно. Шуның өчен менә уртак телгә салып, директор безнең анда мастерлар, күп җыллар эшләгән мастерлар бар. Без данныйын бирәбез инде. Менә шундый белә, без эшкәрт алабызмы, юкмы? Дымлылыгы 25%-тан артык булса, басуда бераз тутарга, җилләтергә кирәк кымбагышны. Юкса бер партия корырак, икенчесе 40% дымлылык белән кайтса, киптергечкә бер юлы әләгеп, берсе кибә, икенчесе көя башларга мөмкин ди элеватор директоры. Инде ноябрь ахыры элеватор капкасыннан көн сайын 200 тонна кымбагыш, 600 тонна кукуруз бөртеге кайтып керә тора. Бу һава торышы яхшы булганда, ә менә явым-төшем башланса, эш туктала дигән сүз. После снегопада, то есть все, тем более прошел ледяной дождь. Башта кар яуды, аннары туңдырды, тагын карлы яңгыр яуып катырды. Кукуруза кымбагышларның өстен боз үлпәсе каплады. Безгә бөртек бозлы килеш кайта. Чистартканнан соң бозы төшеп кала инде. Элеватор хезмәткәрләренең эше тыгыз хәзер. Машинадан аударган бөртек төшеп, агып китәргә ашыкмый, бозга каткан, зур кисәкләр булып тыгылып тора. Әмма механизаторларга да җиңел түгел. Заманча комбайннарда, җылы кабиналарда утырып эшләсәләр дә, кар ярып йөрүләр ничек кыен икәнен үзләре генә белә. Кар ябышанырга, юеш бит, зернасы юеш була, башы тарала, мусор күп тула бункерга. Менә туңдыргач уже ухатны мусорланмаяннары. Бер круг бирәләр дә безнең решета дигән әйбер бит, теге чистарта торган зирнаны. Менә шул зирнаны шул решеталарын чистартмыйча, потери зурга килә, зур чыга потери. Шуның өчен менә шул трудностьлары бар. Аннары бушатканда бит авыррак инде ул. Раис Төхвәтуллин Үзәк Әлки агрофирмасының директоры көн сайын механизаторлар янына басуга чыга. Җитәкче эш өчен борчылса, комбайнчының да карашы җитдиләнә. Бүгенге көндә безнең менә 11 комбайн бирәйтәбез без кырларда. Монда бу безнең беренче инде отряд дибез хозяйство, хлебодар хозяйствосында, икенче группа безнең Салман отрядында бирәйттеләр. 4 комбайнында. И тагын безнең 4 комбайнында хлебодар дигән отрядта туры шулай кукуруза бирәйтәбез. Настроениебез яхшы. Бүгенге көндә менә комбайннарга адилар өчен решение чыкты. Затрудности, уборки дигән әйбер решение чыгарды адилар өчен.
двойной оплата бара бүгенге секенде комбайнерларга да и менә транспортта ташучы водительләргә дә шулай ук. И шул ук чиракта руководительләргә дә. Быел хуҗалыкта 1,5 гектарда көнбагыш чәчкәннәр, яртысын җыеп алганнар, һава торышы уңай булса, бер атна дигәндә калганын да суктырып алачакбыз, ди Раяз Тухватуллин. Ләкин кайбер хуҗалыкларда бигрәк тә көньяк чыгышка таба кар басуларны каплап кына түгел, өйүп киткән. Мәсәлән, шул ук Кызыл Шәрык җәмгыятенең Көньяк Алки хуҗалыгы кырында менә шундый күренеш. Көнбагыш 13300 гектар мәйданда чәчелгән иде, шуның 7000 суктырып алдык. Менә тагын яртысы диярлек аласы калды әле. Бүгенкендә 30-дан артык комбайн көнбагышта эшлиләр инде. Һәм безнең бүгенкенне кукуруз зернага 5200 гектар мәйданда чәчелгән иде. Менә бүгенге көнгә тагын 1500 калып бара. Бүген районның тагын бер иң зур Хузангай хуҗалыгында да урак өсте. Монда көнбагыш кайта киптерелә һәм эшкәртелә. Сергей Кузьмин җәен йөк ташу машинасында эшли. Кыр эшләре азайгач май сыгу цехына күчә. Шимал булганда майны 2 смена сыгалар икән. Тәүлегенә 12 тонна көнбагыш мае җитештерелә биредә. Шелуха идет в печку, сразу для себя же температуру нагоняем. Кабыгын мичкә ягабыз, бинаны жылтырга һәм бөртекне кыздырырга ярап куя. Түбен малларга шатабыз. Булай эшкәрткәндә көнбагышның бернинди калдыклары да калмый дигән сүз. Хузангай хуҗалыгында көнбагышны кайнары сул белән сыгалар. Агротрейд компаниясында майлы культура пресс аша салкын килеш чыга. Бу заводның мөмкинлеге тәүлегенә 80 тонна чиста файдалы үсемлек мае сагу. Тик бәясе югарыракмы, әллә халык ул кадәр исле майга өйрәнмәгәнме, чистартылган майны өстен күрә, ди директор урынбасары Руслан Фатыйхов. Шуңа күрә майны иссезләндереп чыгу линиясендә эшләтеп җибәргәннәр. Бу компания үзе көнбагыш үстерми, Татарстан һәм күрше төбәк фермерларына, агрофирмаларына хезмәт күрсәтә. На данный момент идет заготовка семечки. Хәзер көнбагыш әзерләү бара. Кечкенә фермер хуҗалыклары да, холдингтарда алып килә безгә. Татарстаннан, Самара, Ульян өлкәләреннән әле дә алып киләләр. Кирәк булса, үзебездә барып алабыз. Складларыбыз 20 000 тонна шимал сыйдыра, аннары аны ел буе эшкәртәбез, ди Руслан. Узган ел килограммын 60 сумга сатып алсалар, быел хуҗалыклар 22 сумга тапшыра. Дөрес, үстерүчегә бәя былтыргыга караганда 3 тапкырга түбән. Өстәвенә карлы айларда уңышның кимендә 10% басуда кала. Шулай да көнбагыш үстерүдән кергән акча чыгымнарга караганда күбрәк. Димәк, файдасы кала. Бүген майлы культура игүчеләрне бер генә әйбер борчый, һава торышы. Ходай кушып көннәре яктырсын да, кырдагы көнбагышны җыеп эшкәртергә насыйп булсын дип телисе генә кала. Узган тапшыруларның берсендә Мөслим районында каз үстерүчеләрнең акча кереме 50 миллион сумнан артып китә дигән идек. Агымдагы елның 1 ноябренә алар инде 2 миллион 700 мең баш кошкорт үстереп сатарга өлгергән. Бу саннар Мөслимдә узган уңыш бәйрәмендә яңгырады. Кошчылык юнәлешендә беренче булсалар, игенчелектә дә сынатмаганнар. Барлыгы 200 800 тонна бөртекләр җыеп алынган. Бу республика күләмендә 4нче күрсәткеч. Әле моңа техник культуралардан алынган уңышны да өстәргә кирәк. Игенчелектә Август Мөслим җәмгыяте белән бер рәттән Исламов һәм Аюпов фермер хуҗалыклары, Туган як, Намус агро фирмалары да калышмый. Алар да һәр гектардан 40-43 центнер уңыш үстереп алган. Терлекчелеккә килгәндә, бу район берничә ел элек аз сөтле сыерлардан котылды дияргә кирәк. Баш саны да нык кимегән иде ул чорда. Хәзер көндәлек 67 тонна сөт савыла. Сыерларның еллык сөт бирүчәнлеге 7812 килограммга җиткән быел. Димәк, әле сөт күләмен арттыру мөмкинлеге бар районның. Уңыш бәйрәме көнне Файзы кооперативының яңа сыр ясау цехында ачтылар. Biz yine açık hamurdan ipilep sırvap bildik. Türlü işlenmeler de şulay var. Hem ekmek pişirü boyunca konkurs ötkərdiler bizning. Hem bizning jerlikten indi 4 kişi katnaştı. Şunun ikisi bizning jimüşü oldular. Мөслим районында ипекәйне әнә шулай олылыйлар. Башта авылларда башланган ипи пешерү конкурсы бүген район үзәгенә килеп җиткән. Икмәк салуда һәр авылның үз рецепты. Барысы да утын мичендә пешкән. Моның рецепты сер булып калсын инде. Моны безнең 92 яшьлек иске авылыбызда яшәүче Рәйсә әбиебез пешереп җибәрде. Ул безнең бөтен конкурсларыбызда да катнаша. Элеккеге елларны кире кайтарып, үзенең йортын биреп безгә
шул өйдә без казыма сөткәрәбез Алла бирсә, шул анда мичтә сакланган. Ипиләр нигездә район җирлегендә үстерелгән бөртектән тарткан оннан пешерелгән. Икмәк үстерүдә күптән инде үз технологиясын булдырган Исламов фермер хуҗалыгы быелгы бөртекнең үз кыйммәтендә исәпләп күрсәтте. Илгиз Зәки улы агромастер җәмгыятен оештыручы буларак та күпләргә таныш. Бүген заводта 250 төрдән артык җир эшкәртү агрегаты ясала. Эшчеләрнең уртача хезмәт хакы да 70 мең сумнан югары. Аны, конечно, менә Сибиләрендә бу цифрларны кешеләр булган көндә урожай булгачтан ипинең себестоимость 1 тонна булайның 500 миллион. Без бүген сатабыз. Акамусыннан ипине шуңа не әйтмешли все без обмана. Бүген 1 тин кредит та юк. 1 тин задолженность та юк. Бүген амбарда ипи семена 2 елга запасып салынып куелган. Шуннан кола енді 25 мың тонна сата торган ипи бар. Бу хакта әзерләнгән видеоязманың тулы вариантын киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Бүген Татарстанны ил күләмендә иң күп сөт җитештерүче төбәк дибез. Безнең нәсел хуҗалыклары да, мул сөт савучы хуҗалыклар да төп көтүне яңартып барырга өлгерә алмыйлар. Минем андый хуҗалык җитәкчеләреннән сораганым да булды. Бер сыердан 3 бузау алып буламы дип. 3 бузау ала алсаң бик яхшы инде ул дип җавапладылар. Димәк, күп сөтле сыерлар тиз эштән чыга дигән сүз. Нәтиҗәдә көтүне ел сайын тоналар белән яңартып торырга кирәк. Тоналарны ничек җиткерергә соң? Әле нәсел хуҗалыклары 10% күләмендә аларны башкаларга да сатырга бурычлы. Монда бер генә юл кала. Тона бузау туа торган махсус орлыклар белән эш итәргә. Дөрес, андый орлыкларның бәясе арзан түгел. Әмма ул сумманың бер өлешен хөкүмәт субсидиялый. Сөтчелек юнәлешендә эшләгән хуҗалыкларга бу алымны аграр министрлык белгечләре дә тәкъдим итә. Бүген шундый махсус орлыклар белән Балташ районының Тимирязев исемендәге нәсел хуҗалыгы да эшли башлаган. Нәтиҗәләрне үз күзебез белән күрик дип, бу атнада Пускан авылы фермасына юл тоттык. Süt bizning где-то 17-19 литр иде, сразу 21-23 литрга, только из-за того, что без вакытында каплата башладык, только за счет установки программы уже süt күтәрелде. 2-3 ай эчендә. Только за счет этого. И плюс межотдельный период безнең сразу кыскарды. Терлekчелектә үрчем алу, сөт җитештерүне яхшырту менә шушы бүлмәдән башлана. Дөресрәге, бу эшләрне Дериком программасы башкара. Аны контрольдә тотучы менеджер Фәнис Шәйхетдинов Селекс дигәне белән эшләгәннәрендә искә алды. Монысының нәтиҗәсе күпкә югары икән. Программа барлык эшлисе эшне белгечләрнең телефонына җибәреп бара. Программаны куйгач, безнең bütün пробеллар, bütün недостатоклар, все наши упущения, алар бүтүнсү сразу күренде. 2-3 ай içinde сразу бүтүнсү күренде, потому что мен башта базаны тәртипләдем, к актуальному состоянию приводил. Селексның иске базасын алып, к состоянию пока привели, 3 ай үтте. Пускан авылы фермасы тоналар әзерләүгә махсуслашкан. Ясалма орлыкландыру технологы Лилия Хисамиеваның кулыннан телефон төшкәне юк. Чөнки бөтен эштә шуңа карап башкарыла ди ул. Тоналар каплатуның авыр хезмәт булуын терлекчелектәгеләр яхшы аңлый инде. Аларны менә тыштан кулап кирәк кирәк, алып кирәк кирәк, навистан инде без старокларга бастырабыз. Алар туры килә шундый вакыт, алар 40 шул кадык. Старокларны даже сикерәләр инде. Менә шуңа шул як авырлыклары бар. Булай инде зорламыйм. Алай зорламыйм, абортлар, бузау медверождениялар, алар сексированный тоналардан бик юк. Традиционныйлардан була менә, ондыйлардан чыга. Гадәти орлыктан махсуслашканнары ни белән аерыласың? Махсуслашкан орлыклардан бары тик тона бузаулар гына туа ди Лилия. Сексированный орлыктан тона бузау туа 100% дип әйтмим, 98% тона бузау. Ул шулай әйтелә инде. Безгә шулай китереп бирәләр. Сексированный орлыктан бары тик тона бузаулар гына туа. Кыйбатлы, алар 2000-3000 тирәсе йөри. Әлбәттә, сөтчелек белән шөгыльләнгән хуҗалык өчен сыердан күбрәк тона бузаулар туса яхшы. Әле нәсел хуҗалыгы да булса бигрәк тә. Күп сөт биргән сыерларның калганнарына караганда тизрәк иткә озатылуында яхшы беләбез. Моңа каршы тагын ничек көрәшергә? Выбраковка күп. Дөрес, бездә дә бик күп. 30% почти сыерлар инде без шул 3 ател алсак, нормальныйрак дип саныйбыз инде, шуннан да артык ател алаган юк. Бу сөт артыннан куу Гаибе дә бардыр дип әйтәм инде. И сыерлар Галштин хәрбез почти бит галштинизацияга уже 90% безнең сыерлар галштинизированы. Алар сөт бирергә сәләтле порода бит инде. Алар
ауыртуға неге слабый сүт бергенлік білән, шунлық білән тұяқ ауыртуы да шығайында оларда, тұяқ ауыртулары бек көп. Бар қапланмағанлары да. Бишер, біз 5 тапқырға қадar қаплатамыз, 5 тапқырдан соң қапланмай екен сиыр, аны мәжбүрі жіберәбіз енді. Потому что ол бізге не бөгетін аны тұту. Бүгінгі сөкінде сиырны 15 килограмм сүт берген сиырны 15 килограмм сүт берген сиырны тұтуда не бөгетін шыға. Санап қарасаң, шын айтып, ақшалата санасаң. Тимирязов исемендәге хуҗалыкта 780 сыер исәптә. Көндә 20 тонна сөт сатуга чыгарыла. Махсуслашкан орлыклар белән эшләүнең нәтиҗәсе быел күренә башлаган инде. Акрынлап аны ел сайын арттыра барырга ниятлиләр. Быелгы елда туган бузауларның 900-дан артык бүгенге көндә бузау бар инде. Исән туган 58% тоналар. Бу инде безгә хайран тоналарны арттырырга мөмкинчелек бирә. Башка елларда ул 49, 50 шул 50-50 şekilde baradır diye. Тоналарны каплату өчен Лилия Хисамиева җаваплы дидек. Ул 360 килограмм авырлыкка җиткән тоналарны аерып куя. Аларга теләккә килү өчен махсус укылында кадый. Тамгалап та куя. Аннан соң махсус орлыкны әзерләп алып чыгып каплата. Бу эшләр барысы да Дериком программасына сәгате минуты белән теркәлеп бара. Элегрәк тона бозаулар 16-17 айдан гына каплатырлык булып өлгерсә, хәзер бу вакытта кыскарган. Уртача 13-14 ай кирәк 360 килограмм авырлык җыю өчен. Моңа ашату рационы да нәсел эше дә этәргеч биргәндер диләр. Хуҗалык фирмалары 6 авылда урнашкан. Димәк, аларны еш кына берсеннән икенчесенә күчереп йөртергә туры килә. 3 айдан башлап постоянно транспорттайны, движениедә технология шулай корылган. Бу фирмага 6 айга җиткән тона бозаулар менә. Алар 12-13 айга кадәр өскә абзар дигән абзарда асралалар инде. Йөгертү весына җиткәнчә 360 килограммга кадәр җиткәнчә шунда тотабыз аларны. Ondan sonra onlar күшерделер менә шушы астагы навеска. Монда инде 360 кило булган тоналарны каплату алып барыла. Кысыр калу бөтенләй юк диярлек, чөнки 36 көннән уже бездә мондай асиметр УЗИ гетебез килеп, тоналарны ай сайын карап китәбез. Айга 4 мәртәбә. Терлікшілікте заманадан артта қалырға yoramay, юқса табышқа эшли алмыйсың деген сөз. Бүгін сөтчілік юнәлішінде эшләүче хуҗалыкларга махсуслашкан орлыкларга күчәргә вакыт. Шунсыз көтүне яңарту өчен җитәрлек күләмдә тоналар әзерләп өлгерә алмаячаклар. Тиздән иң кадерле бәйрәмнәребезнең берсе әниләр көне җитә. Әле авылларда да улы йөрәкле, күп бала табып тәрбияләп үстерүче аналар бар. Шундыйларның берсе Балык Бистәсе районы Күгәршин авылыннан Алсу Мөхәммәтҗанова. Алсу ире белән авылда игелекле хезмәт башкара. Алар 5 әби бабайны тәрбия кылырга, ярдәм итәргә дә вакыт таба. Өстәвенә 9 баш мөгезле эретерлек асрарга да өлгерәләр. 3 баланы үстереп аякка бастырганнар инде. Әле ярый 2 кичкенәсе яныбызда дип куана бәхетле әтияни. Киләсе видео язма Мөхәммәтҗановлар гаиләсе турында. Төләүләреңе төләп кайттым. Булдырганың молодец. Ярар, тагын эшләрең бармы? Тагын менә бер көйдә шуып чыксаң әйбәт булыр. Күп балалы ананың көне шулай башлана. Алсу Мөхәммәтҗанова ире Фәйзунур белән социаль хезмәткәрләр авылның өлкән ярдәмгә мохтаҗ кешеләрен тәрбияли. Ашарга пешерә, өйгә су, газ кергән булса, суын, утынын алып керә, мунчасын ягып юындырып та чыгара. Безгә ул медсестра да, әтиянинде аштыра бөтен эшен эшләр безнең. Молодец аңа. Безнең өчен менә шул сөйләшү кирәк бит инде. Безнең өчен бигрәк тә шул килеп сөйләшеп утыру кирәк инде. Бигрәк тә җаңгыз кеше өчен, бер кеше өчен бала чага булмагач, шуңа күрә дә бигрәк кирәк инде безгә. Улыбызга әйтте, инде буран булса иртә белә, берүк ишек төбенә чыга күрмә, карны күреп үсте менә үзебез дип килеп дип. Аңа бик рәхәт инде, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер кызым. Социаль хезмәткәрнең эш хакына гына әллә ни ерак барып булмас иде. Шуңа да Мөхәммәтҗановлар абзар тутырып малда асрый. Без өйрәнгән инде, хезмәтсез тора алмыйбыз диләр. Нә? Абитка кайткан арада тиз генә малларга салып чыгабыз йөгереп кенә. Абит ашаганча. Дә белән карап китәбез малларны. Малларны кем карый? Сездә бүлешү юкмы эш бүлү? Кайсыбыз бу шул карый тора инде. Күбрәк ират өстендә инде маллар карау. Безнең өстә күбрәк кухня инде. Буш булсак, чыгабыз инде. Балалар кайтканда, малай кайтса инде безгә чыгып та утырмагыз ди. Үзе дә карап куя. Әти син чыкма, бүген җалыйт ди. Мин Алсуны беренче күрүдә үк
сразу ниттем инде, мәйтәм, без бергә булырга тиеш. Без икебез бер гаилә булырга тиеш. Нары нәрсәләр әйттем әле мен дата. Барыбер минеке буласың дидем инде. Тормышларыбыз әйбәт булыр дидем инде. Аллага шөкер бит инде тормышларыбыз. Менә шулай корыла инде Мөхәммәтҗановлар гаиләсе. Хәзер олы балалары үсеп җитеп, үз тормышлары белән шәһәрдә яши. Беренче кызлары Энҗе быел үзе дә әни булган. Алсу белән Фәйзинурга оннык бүләк иткән. Беренче 3 баланы үстергәндә безнең әле мөнчаларыбыз да юк иде. Мин әле 3нче бәбине кайтканда, нәрсәгә 3нче бәбигә кайтасың дип әрләгәннәр ия. Мин дөрес хәтерләмим әйткәнемне. Мин әйткәнмен. Катышмагыз дип кайтам, 10га хәтлегә кайтам дип әйткәнмен. Унаук булмаса да 5 баланы тәрбияләп үстерү дә җиңел булмагандыр. Хәзер генә үсеп буй җиткән балалар үскән чакларын уен көлке белән искә алалар. Бик жарата инде, әтиләре бик жарата инде балаларына, әрләми дә, әрләтми дә, җылаттырмый даган. Күбрәк инде әтиләре юкта ләгә балаларга, улларны да шулай әтиләре дә юкта ләгәдер. Әтиләре шабашкага китәдер иде инде. Аталары кайткач бит балалар тыңламый. Мен атагыз гына китсен эшкә, дай кусучы хәлибә ясыйм мин сезгә дидерим. Эшесе мәктәпкә менеп баралар икән. Булат алдан бара икән малай. Хәзер мәктәпкә менеп җиткәннәр булар. Алар җә көрәшкә, җә хоккейга, җә нәрсәгә ярышка баралар инде. Һәм мәктәпкә менеп җиткәч укытучылары Тәнзилә апа инде Булат бүген дә берәр кая барасың мәллә дип әйтә инде ярышка. Булатның сумкасы өйдә калган. Булат мәктәпкә менеп җиткән. Булат әйтә апай белән аны киләләр арттан. 2 оңга ди. Моның сумкасы өйдә калган. Булар күрмәгән. Әйе, булар күрмәгән җәнәсе. Эшләр каткан йышыннан көлеп. Олы кызлары туганда Алсуга 19 яшь кенә булган. Үзе дә бала чактан яңа чыккан кеше буларак бергә үстек, бергә эшләдек дип искә ала ни кеше. Бала тәрбияләүдә шактый тәҗрибә туплауга карамастан, алай серләрне ачып бирү ягында түгел Алсу. Уларакларын хезмәт белән тәрбияләдек инде. Җәй буе алар теге сикереп йөрмәсеннәр дип 50 казаладыр. Көтү чиратына чыгалар. Хәзер дөрес менә бөтен нәрсә җиңеләйде. Су китермибез, мишкә якмыйбыз. Көтүгә чыкмыйбыз, пастукка илтеп җабабыз да барып ачып кайтабыз. Хәзерге балаларга эшләргә эштә юк бит. Алысы мәсәлән кухняда гел пешереп утырыр. Икенче кызым көне буе бакчада эшләргә риза, только пешермәсен. Менә теге бер караганда плюс тә инде ул. Бер караганда. Менә бакчада эшләп, бакчада эшем бар, өйдә шырга пешә. Аларны өйрәтәсе юк, алар безне кабатлыйлар. Әйе, алар, әйе. Менә бу кичкенәсенә хәтлек савыт сабай жусаң, савыт сабай жуа. Теге бер әшәкелек эшләсәң, ансында барып эшли. Нәрсә эшләсәң, шуны эшли. Мәйтәм, әйбәт нәрсәгә кирәк моның кырында менә. Үзе кабатлый ул безне. Мәдинәгә кирәкме? Бәрәш. Бөтенегез бергә җыелгач бер таба бәлеш итәм. Җитә. Бөтенебез җыелганда моннан да алгып пешерәм әле. Вайда ул таба түгел, кичерәге. Специально кияү бәлеш ярата, кияү кайта дип бәлеш пешерәбез. Бөтенебез җыелганда. Почти масаем бәлеш бездә. Менә инде кичкенәләре дә кул арасына керә башлаган. 6 яшьлек Нәфисә дә әнисенә бик теләп булыша. Мәдинә сеңлесе күп вакыт аның карамагында. Олы кызлары Энҗе күп балалы гаиләдә үссә дә, үзе әни булгач, тормышка карашым үзгәрде ди. Һәр вакыт 3 бала турында хыяллана идем. Үзебез 3 булганда, үзем берне тапкач, ничегәне бирсен тапкан икән дидем. Бик каты әнигә хөрмәтем тагын да артты. Хатын кызына хөрмәтем артты. Ну, это того стоит. Бик рәхәт. Әни әйбәт. Унган, булган. Әни тәмле ашлар пешерә. Әни вот, әни мине сине ярата. Без 5 бертек. Сиңа рәхмәтлебез. Тудырганга якты дөньяга. Һич кызыллык сиңа китермәбез. Яшә генә әнием булган. Әнием, кадием, мисине атам. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Аралашып тору өчен WhatsApp номеры да сездән хәбәрләр көтә. Исәнлектә күрешергә язсын.